Һәрбер хуҗалык белән танышып барабыз дип әйткән идек бит инде. Инде безнең киләсе кору, хуҗалык кору Тамыр хуҗалыгына планлаштырыла. Бияк зонаны шуның белән бетерәбез дә чыгып китәбез. Наратты белән безнең Ямалы калды тиякта, Нурбаян белән Әнәк эше. Ә 19 көнне инде безнең Актаныш агрофирмасында язгы кыр эшләренә әзерлек буенча төп семинар үткәрербез дип планлаштырып торабыз. Эшчеләргә эш урыннары булдыру, җир эшкәртү, чәчү техникасын, печәне әзерләү, урып-җыю техникасында даже ремонт булды бит инде хуҗалыкта. Хәзер карап китәбез. Дон 6, Дон, Макдон чапкычы гидравликасы двигатель ремонтланды. Лапалар куеп, 230 лапа белән эшләнгән культиватор. Бу сплошной бушалган тузган җире юк. Бер механизатор эшли. Рамил дигән механизатор карап, әйбәтләп йөртә. Кормозаготовкага дип 20 килограммнан пашняга ягулык бүленде. Алмаз Үдәвеш белән. Айрат, сен бетердең түгелме инде ашап? Хуҗалык сае килергә тиеш. Барлык техникасын да тезеп бастырып, атаңа аның да ата шушындагы кебек иттереп, елдагыча. Сәмс хәерле көн барыгызга да. Безнең инде монда Айдар Анатольевич китте. Шул хуҗалыкта комбикорманы шушында әзерлибез. Доза тегермәнне алдык без 2017 елның көз көне азагында. Моның белән инде без сухостой, дойный, молотняк, 3 һәм 6 айлык бозауларга инде һәм үгезләргә шушында әзерлибез. Безнең монда рационнар пока өчесе генә тора. Без инде ветлаборатория белән берлектә анализларга карап, кан анализына, бог анализына һәм корма анализына карап, сыерлар состояниесенә карап, шушында ингредиентларны кушып, дөрес итеп килограммнар белән билгеләп эшлибез инде. Бу инде безнең сәгатенә 1 тонна эшлибез моның белән. Но бу тонна ярымга рассчитывать ителә. Безнең озату, болгату озаграк бара монда. Болгату шуңа күрә без 1 тонна эшлибез бер сәгатькә. Ну, безгә җитә ул, көненә безнең 3 тонна 700 комбикорм израсход ителә инде. Шуңа безнең Инде хуҗалык 6 тонна сөт сава. Әгәр дә менә шушында тәртип булып, шушыннан башланмай икән, шушы тиешле таләпләр үтәлеп, шушында кушылмай икән рационы, бу сөтне савып алып булмаячак. Менә шуңа карап алсагыз, комбикорм сыеклар каядыр капчык асылып тора, кая нәрсә асылып тора. Чип-чиста бит, идеальный бит. Менә сездә дә шушындый порядокларны булдырырга иде. Оеспанда генә бүлек кенә куелган. Күчереп йөртмәде. Алар аны шулкадәр җайлы итеп ясаганнар. Шуны менә үзегез шунда барып, карап, игътибарга алып, үзегезнең хозяйствода шуны үзгәртсәгез иде. Нигә ашламалар ташуда байтак кына булды. Район буенча хәзер безнең 36 килограммга җыелды бит инде. 1 гектар сөрем җиренә һәм 35 килограмм булса бит инде дәүләт тарафыннан тагы 10 килограмм үсә. Бушлай ашлама бирергә тиешләр инде. Килгәндә үзегез дә күргәндерсез, әле юл читендә генә булган үзем дә арасыннан инде яшел, юк, яшел булып чыга. Ну инде бу участокны Ягъни инде теге кырпакта эләктереп алырга кирәк бар, а, апа, рәхмәт. Шулай да. Шулай, шулай. Селитрамы, мочевинамы, әле катырачак бит, әйме? Әнидә киләсе атнаның шимбә, якшәмбесендә 15 градуска кадәр салкын көтә инде. Өченче классы бодайны без җитештерү болайрак булды инде. Иң беренче уҗымнар чыкканнан соң инде яз көне силкалар белән бер центнердан томырга ашлама бирәбез. Аннан соң инде сразу буран агрегатлары белән кереп китәбез дә, гербицид биргәндә 15 килограммнан мочевина бирәбез. Узган ел башлаган бөртеккә чәчү өчен безгә әйбәт чәчкеч кирәк дигән идек, суктырып алыр өчен әйбәт роторлы комбайн кирәк дигән идек. Узган ел куелган задача безнең районда почти үтәлеп бетеп килә. Бер Наратты хуҗалыгына яңартасы калды. Аны булдыра кирәк. Ә, Нәфисә? Басу, бодай басуы булдыруны максат итеп куйдык. Һәм ашлама расходларын да эшләргә һәм нигә рабочий планга Технологиясен күрсәтеп инде, болай гына әйткәндә, эшне эшләргә дип бурыч куелды. Анда керәбез инде без чиргә каршы эшлибез. Рекс Дио дигән ни белән гербицид эшләдек. Аннан соң безнең менә 19 елны бөтен кайткан икмәк, сатылган икмәк 3 класслы. Гербицид белән Яков дигән безнең бик көчле механизатор бар. Сыйлчы кирәкме бит аны. Әйбәт эшләсә, бер дә чәчеп чыгарам. Утырттан шушы әйбергә утыртып кына ала да погрузчик белән ут ишеп кереп китә, шушы колакларында эләгеп кала ул аның. Гусеница өчен өстенә күтәргәннән соң, ни өчен дигәндә, бу транспортный положениедән рабочий положениегә әйләндергәндә биеккә әйләнә, аңа ни салуы бик кыен. МТЗ 12 Сыйфаты, сыйфаты, әйе. Алайдан эшләнмәгән. Кемнәрдә безнең? А? Кемнәрдә? Хәзер рәт хуҗалыклар. Нигез, Башак, Чишмә, Тамыр, Таң, Актаныш агрофирмасы. Бу торакка инде без 6 айдан югарырак булган үгезләрне җыябыз. Һәм инде шушында бу үгезләр 4,60-тан югарырак булып җибәрәбез. Монда ай саен контроль үлчәү үткәрелә. Алар бөтенесе дә без привязьдә инде. Безнең хуҗалыкта хәзер үгез линиясе булды и теше маллар линиясе булды. Безнең аста чишмәдә бер үгез дә юк. Ул 6 айдан югарырак булган бөтен үгезләр безнең шушында. Бу торакта безнең инде 130 башка чаклым үгез тота алабыз. Ай саен кило кило 200 үсеш биреп баралар алар безнең монда. Безнең ферма эчендә ике ферма барлыкка килде бит инде. Берсе лейкозлар, менә бүгенге көнгә ул 140 баш кына калды. И калганнары безнең барлыгы да чиста инде. Ай саен каннарын алып, аерып барыла. Менә сезнең артыгызда монда безнең инде каплату таналары. Монда без аларны шушында эчтә каплатабыз. Инде бер ай үткәннән соң УЗИ белән тикшереп, менә бу якка бу утарга чыгалар алар. Монда инде болары безнең каплатылган таналар инде. 140 баш калды безнең лейкоз. Монда элек өч торагы. Ни, менә анысы ат кормый бит, алмый, Әйе. Монда ат корма. Өскә күчте бит инде үгезләр, монда үгез калмады. Монда гел шимал калды инде хәзер. Әйе. Шулай бит? Әйе. Шуңа күрә без аның каплатасы таналар, тегеләре бот таналар. Бо таналар. Әйе. И тегеләре. Безнең инде задача теше малларның 6 айда 200 килограммга җиткерү. Инде бит. Шоумында. Юк, илгиз түгел. Менә инде ошыга Монда 60 көн эшләде. Икенчеләр тагын 10-15 көн өйрәнәләр. Бер ай тегендә пешерәбез. Продлак премию. 165 сумлык ПЗС-ны эчерәбез. Фиксаторлары бар. Башны үгезнең нин тагы бозавын тыгып куялар да, моны фиксировать итте, калган мөгезләрне яндырыр өчен. Һәм Кулларны эшләргә була шушы станокта. аягы аткан, именно шуңа бастыра эшкәртәләр. Кармамавадан соң шушында чыгалар. 3 айлык бозаулар менә сезнең алдыгызда мөгезләр яндырылган була. Алар инде теге торактан монокорм ашарга өйрәнеп чыгалар. Безнең бу торак урынында 100 башлык торак иде. Менә быел без аны сафка бастырдык. Бу торак безгә инде якынча 6 миллионга төште. Монда элек ике кеше эшләгән булса, инде монда хәзер инде бер генә кеше эшли. Полностью трактор белән ашарга салына. Үзенең телен җылыта торган сулары бар. Ну, дөресен әйтергә кирәк, яхшы торак булды инде бу безнең өчен. Кыйммәт килә дип әйтәсем килә. Тизәкнең анализында безнең чак кына кукуруз кисәкләре чыкты. Ансы теге карнаш вакытында. Менә тизәкне жуып карыйбыз, бөтен теге тирес буенча алтын бөртеге кебек кукурузлар йөзеп йөри инде. Менә күп әйберне шунда югалтабыз. Карнажны нидә Мотыйгуллинга барып карадык бит инде. Аның бөтен нәрсәсе вакланып бетте, туралып бетте. Нине әлендә эшләткән вакытта үзебезгә кайткан нидә Аеш хуҗалыгында бит инде, нигез хуҗалыгында нидә 685 комбайнында нидә жаткада бик яхшы эшләткән иде. Но комбайнерга бик удобно әйбер. Уларны ачып куя да, раз-раз кына тиз нәрсәләр чыгалар. Тәэсир итә торганы 42-дә 6 булган, 30 30-га төшмә, 35 ме? Менә бу кукурузлар әгәр дә эшкәртелеп бетсә, күренеп тора, 6 тонна бүгенге ярым, 6 тонна 700 рәхәтләнеп сөт савып барыр инде. Рабига килгәндә барысы да нормада. Бу рационда кушылган. Каротин җитәме? Җитә. Так. Һәм шулай ук каротин менә бу ташланган сыерлар составында да каротин җитә. Рационда примикслар кушылган, бу шуның бәрабәренә инде. Яхшы монда нормада. Шулай ук резервный щелочный савым сыерныкы да нормада, ташланган сыерларныкы да нормада. Кальций белән фосфор бу микроэлементлар да нормада. Кайсы начар, кайсы начар, нәрсә әйтми? Һәм аксым савым сыерларныкы нормада, ташланган сыерларныкы нормада. Эшләп була. Әйе, нәрсә? Яңа миксер буенча, яңа миксер алгач, 992 меңлек булды безнең Хозяин дигән компанияныкы. Вертикальный смеситель. Без аның белән болгатып бирә башлагач, аның весасы эшли. Һәрбер килограммын шутлап, менә анализлап, Ленар белән бергә берлектә инде эшләп бирә башлагач, безнең сөт 300 литрга артты. Ул примерно 1 кило тирәсе була ул, 1 литр тирәсе бер сыерга инде. Һәм инде бүгенге көндә бәясе белән шутлаганда безнең инде 700 меңгә якын уже окупация. Протлина 15, крахмал 23, и без лаборатория тикшердек, тоже менә 15, крахмал да 23. Артта бит бу люцерна бадаштыгысы, дим. Әйе. Ай саен киләм мин монда, ай саен 20 карайбыз. Кем 800 граммнан ким алмый, мин аларга премия биреп барам инде. Һәрбер бодау караучыга, һәрбер ниенә, һәрбер ниенә. Шуңа күрә бар терлекчелекнең нигезе дип уйлыйм. Даже сыер савучы түгел, ана шул кем терлекләрне карай, үсеш бирә. Теге нормаль терлектән, нормаль бодаудан нормаль ясап була инде. Айдан аңа килешмәй, нормаль сыердан ди нормаль бодау ясарга кирәк. Мин әйтәм, мин нормаль бодаудан нормаль сыер ясарга кирәк дим. Савымчыларга соматикадан бирәбез. Соматика, сыер чисталыгыннан, соматика ничәдән? 500-дән ким булса бирәбез. 500-дән ким булса. Безнең татар ресторан була. Ну, аларның барысын да без эшсез дә калдыра алмыйбыз, шул үзебезнең авылыбыз, ике авыл, аларны ел дәверендә эш белән тәэмин итәргә тырышабыз. Без 2019 елны 935 баш мөгезле эре терлек белән тәмамладык. 2017 ел белән чагыштырсак, безнең инде ул 125 башка күбрәк. Җитештерүгә килгәндә без 2019 елда 3453 тонна икмәк, 1690 тонна сөт һәм итне 158 тонна җитештердек.